Кореев театры 34-нче театраль сезонын ачты. Беренче кунаклар бәхетле көнем һәм ак чәчәкләр кебек дигән спектакльләрне карады. Яңа сезонга әзерлек һәм премьералар яңалыгы белән журналистларны театрның директоры Луиза Янсуар һәм баш режиссер Ренат Әюпов таныштырды. 23-24 октябрьдә Сөннәтче бабай, декабрь башында Алтын чәч спектакльләренең премьерасы көтелә. Безнең менә бу елгы сезонга без тамашачыларны һәр вакыттагыча көтеп калабыз. Һәм көтеп калабыз тагын әле икеләтә мәктәп укучыларын, яшүсмерләрне, студентларны, чөнки бу елгы сезоннан Пушкин картасы кертелде һәм менә шул мөмкинлек барлыкка килде. Ул мөмкинлектән файдаланып театрга килсәләр, менә һәм классикадан, һәм бүгенге заман әсәрләреннән төзелгән репертуарга чакырып калабыз. Һәм инде шулай безнең гадәттә иҗади атмосфера кертеп сөрә, театрның үзен яратырга, килергә, менә шушы атмосферага күмелергә, ансы үзе бер кызыксыну уята торган